35-нче кварталда шәһәрнең үзәк өлешендә хәл итәсе нинди проблемалар бар, халыкны нәрсә борчый, шулар һәм башка мәсьәләләр хакында халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы чыгышында махсус хәрби операция темасы кызыл җеп булып барды. Ир-атларга һәрдаим гуманитар ярдәм озатылуы хакында да әйтеп узды. Лучшие сыны нашего района, нашей страны самоотверженно выполняют свой воинский долг, с честью решают поставленные задачи в зоне специальной военной операции. Мы вместе всеми это проходили, и контрактная служба, и мобилизацию, значит, и добровольцев отправляли. Сегодня более 350 парней находятся на линии фронта. Район башлыгы ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, Зәйнең ире оешма предприятиеләре эшчәнлегенә йомгак ясады. Узган елда төзелгән мөһим объектлар һәм 2024 елда район буенча башкарылачак төзелеш эшләре хакында әйтеп узды. С этого года, значит, Алаберса вот к пляжному сезону уже берет на себя подготовку пляжа Технониколь. Это их инициатива. Андрей Валерьевич Мамонтов сказал, что сам будет содержать, обновлять, где надо красить, где надо подкрашивать, значит, подремонтировать. Это здорово, большое ему спасибо. Шәһәр хуҗалыгы буенча башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту эше турында шәһәр яшеллеген кайгырту мәсьәләләренә аерым тукталды. Үз участогындагы җәмәгать тәртибе оператив хәл хакында участок вәкаләтлесе Радик Фәрхетдинов чыгыш ясады. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Җыелыш бер төркем актив зәйлеләрне хөрмәтләү белән дәвам итте. Хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрүчеләр Разиф Кәримовның рәхмәт хатына ия булдылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.